Исәнмесез укучылар, күтәренке кәйфләр, уңышлы көннәр сезгә. Дәресебезне башлыйбыз. Математика ул бөтен төгәл фәннәр сөйләшә торган тел, дигән бөек галим Лобачевский. Математиканы тырышып укысагыз, бу сүзләрнең мәгънәләрен тагын да яхшырак өйрәнерсез. Бүгенге темабыз нинди икәнлеген әлеге биремнәрне эшләгәч белерсез. Бирелгән мисалларның җавапларында чыккан саннарны беренче юлдагы шакмаклар эченә кими бару тәртибендә урнаштырыгыз. Икенче юлда дәреснең темасын укырсыз. Димәк, бүгенге темабыз нинди? Дөрес, миллиметр. Укучылар, нәрсә соң ул миллиметр? Әйе, миллиметр ул озынлык үлчәү берәмлеге. Нинди озынлык үлчәү берәмлекләрен беләсез? Дөрес, сантиметр, дециметр, метр, километр. Миллиметр әлеге үлчәү берәмлекләреннән зурракмы, әллә кечерәкме икән? Дөрес әйтәсез, миллиметр кечкенә. Ягъни, миллиметр зур булмаган предметларның озынлыкларын төгәлрәк үлчәү өчен кулланыла торган үлчәү берәмлеге. Сүзлеккә күз салсак, миллиметр француз теленнән милли һәм метр. Метрның меңнән бер өлеше дигәнне аңлата. Миллиметр сүзен кыскартып ноктасыз гына ММ дип язалар. Миллиметрларда без ничек үлчибез? Дөрес. Миллиметрга бүленгән линейка ярдәмендә. Линейкада миллиметр кыска кара сызыклар белән бирелгән. Бер кыска сызыктан икенчесенә кадәр ара 1 миллиметрга тигез. Ничә миллиметр үткәч сызык бераз озынрак куелган? Дөрес, 5 миллиметр. Бу санау уңайлы булсын өчен шулай эшләнгән. 1 сантиметрга кадәр ничә кыска сызык бар? Бик дөрес, 10. Димәк, 10 миллиметр ул 1 сантиметрга тигез. 1 дециметрда күпме миллиметр бар икән? Әйе, бик дөрес. 1 дециметрда 100 миллиметр була. Укучылар, 1 метрда ничә миллиметр? Афәрин, бик дөрес. 1 метрда 1000 миллиметр. Уйлап карагыз әле. 1 километрда ничә миллиметр булыр? Бик дөрес. 1 километрда 1,000,000 миллиметр бар. Димәк, кабатлыйбыз. 1 сантиметр 10 миллиметрга тигез, 1 дециметр 100 миллиметрга тигез, 1 метр 1000 миллиметрга тигез, 1 километр 1,000,000 миллиметрга тигез. Укучылар, без бүгенге дәрестә нәрсә турында өйрәндек? Дөрес, миллиметр дигән үлчәү берәмлеге турында. Миллиметр ни өчен кулланыла? Әйе, зур булмаган предметларның озынлыкларын төгәлрәк үлчәү өчен. Укучылар, дәресебезнең теория өлеше тәмам. Практик өлештә очрашканга кадәр сау булыгыз.